Граждандар обороныһы буенча Бөтөрәсәй гамәли күнекмәләр тамамланды. Башкортстан коткаручылары күмәк кеше катнашлыгында юл транспорт вакыйгаһында коткару таһыллыгын барланы. Был күнекмәләргә барлык коткару хезмәткәрләре ялып ителде. Укулар реаль тормышка якын айтып оештырылды. Халык менән тулы автобус һәм еңел автомобильдә каза күрүселәр. Гадәттән тыш хәлләргә коткаручыларның әзерлек кимәлен хәбәрсебез Гүзәл Борханова асыклана. Аварияга очраган пассажирлар төркеме. Автомобильгә ут тукканган һәм салонда кешеләр кысылган. Тәүге минуттардан ук төп эш коткаручылар иңендә. Улар ягулык майлау матдәләре шартлауга юл куймаска һәм ямшайган транспорт сараларынан тиз арала пассажирларны сыгарырга тиеш. Бүген автобус менән бер легковой машина бәрелешкәйне. Автобустан һәм легковой машинанан кешеләрне коткардык. Минем үземнең дә яwaplыгым легковой машинанан кешеләр коткарырга ине. Машинаның крышаһын бысып, кешеләргә ярдәм күрсәттек пассажирларга. Юл транспорт вакыйгаһынан ерак түгел мобиль пункт корыла. Улар казаланучыларны бында вакытлыса урынлаштыра һәм беренче ярдәмдә күрсәтә. Әлбәттә, усташалар вакытында тиз әйбәттер алып чыктылар. Никләр перевязка ясадылар. Казаланучылар ролендә үздәре коткаручылар булуы, бер командала бергә эшләгән коллегаларның һөнәри осталыгын объектив баһаларга да ярдәм итә. Бұл модуль 5-6 минут эчендә корыла. Гадәттән тыш хәл очрагында бында 10 гражданинды урнаштырырга мөмкин. Катмарлы юл транспорт вакыйгалары көндәлек тормышта еш осрай. Үткән яй Татарстан туристлары белән теркәлгән авария эҙемтәләрен бетерү буга асык мithal. Тормышта иһә коткаручыларга һәр секунд кадерле, әмма укулар барышында нормативтар юк. Һәр кем командала бер-берен күз карашынан аңлап эшләй. Бөтәрәсәй буенча үткән укулар барышында һәр мәгълүмат шунда ук Мәскәүдәге үҙәк команда пунктына тапшырылып торды. Граждандар обороныһы буенча күнекмәле республиканың 6000-нән ашу кеше катнаша, тагыла 1000 тирәһе техника кулланыла. Был көстәр күнекмә вакытында килеп сыккан гадәттән тыш хәлләрнең эземтәләрен берлектә битергә ялып ителә. Нисек кенә булмаһын, гамәли күнекмәләр коткаручыларны берләштереп кенә калмай, ә бердәм командала эшләү маһирлыгын арттыра. Көндәлек тормышта һәр кемебезгә бәла-казага тару ихтималлыгы көчле. Шуга ла күз асып йомган арала кеше гомерҙәрен коткара алу күрһәткесе югары булу улар алдында торган иң төп бурыстардан һанала. Гүзәл Борханова, Тимур Ҡәйүмов, Әдхәт Әнүәров, яңлыҡтар, Өфө.